Сәлем достарым. Бүгінгі геройларыбыз икесе дә бик көчле шәхесләр. Танылган публицист, бик популяр җырлар авторы, продюсер Илфак Шихапов һәм шибәр шая Мишәр кызы Илсия Бәдретдинова. Төгәл 10 ел элек әле Илфак Шихаповның исән-сау чагында алар белән адәм белән һава тапшыру эшләгән иде. Шул чагында матди яктан бер нәрсәләре дә булмаса да, Илфак белән Илсиянең бик тә бәхетле булулары истә калган. Бүген инде без Илсия Бәдретдинова белән очрашабыз. Әйдәгез. Сәлем. Син нәрсә? Синең кебек булам дип шәчләрне таратты. Юк, тукта, мин синең кебек булам дип шәчләр үргән булып. Шәчне үрдең. Монсы миңа Минекен туздырабызмы, синекен үрәбезме хәзер? Мин беләм, син бик әйтеп шәч үрә беләсең. Әйдә, минекен үрәбез. Тапшыру башланучы була йөрмәгәндә иде берәр. Әйдә, ләкин шәч үрәбезме? Каралма. Шундый матур булмый кеше. Илсия, шундый матур итеп шәчләремне үреп бирдең. Бик зур рәхмәт сиңа. Кемгә ясап өйрәндең моны? Миңа апайлар үрәләр. Синекен? Мин шунда апайның кызларында, күрше кызлары. Белмим, хәтерләмим. Илсия, миңа калса, менә бу шәч ясый белүең әрәм булмасын өчен. Димәк, инде синең кечкенә генә кызың да булырга тиеш, яңа гаиләң дә булырга тиештер кебек. Иң авырткан җиремә бастың хәзер. Иң матур җиргә дигән. Иң матур, иң зур хыялга бастың. Бу бит чынга ашырлык хыял. Берсен Ходай инде. Син әле яшь, егетләр күп. Юк, алай теге яшь дип әйтеп булмый, 37 булды бит инде. Сайлап алырлык берәр кеше бар? Юк. Ул нинди булырга тиеш Илсия? Бүгенге көндә Россиядә статистика буенча бер иргә 7 хатын туры килә. Беләйме шуны? Бу бүтән ирләрнең санын бергә алганда. Бунда бүтән ширлесе, импотенты, наркоманы, алкашы, берсен ярата торганы зәңгәре кызыл, бунда бүтәнесе бергә кергән. Шулар арасыннан нормальныйларын калдырабыз да хәзер. Килеп чыга хатын-кызлар санын 2гә тапкырларга кала. Минем әйтәсе килә, бу Россия күләмендәге иң зур проблемаларның берсе. Монда яшерен батырын түгел, син игътибар иткәнең бардыр. Ярты Казан 30-35 яшендәге ыжгырып тора торган хатыннар Үзләре генә яшиләр. Үзләре генә бүтәнесе квартиралы, фатирлы, машиналы, бәбәйле, бәбә ясап торырга да түгел. Илсия, алайсаң бит, димәк, икенче, өченче хатын булып та кияүгә чыгарга дигән сүз аласың. Но мин үземчә уйлыйм инде, минем очракта булмый. Юк, минем очракта бүтәнчә булырга мөмкин түгел. Менә 37 яшендә бер тапкырда өйләнмәгән, аерылмаган, мине генә көтеп яткан алай булмый бит инде. Бу әкиятның аргы ягы бит инде килеп чыга. Ул әкиятның аргы ягы, димәк, аның нәрсәдер дөрес түгел. 37 хәтле сине көтеп торган икән. Ат әйттең хәзер. Илсия, шулай да үзең үк әйттең, бу минем иң авырткан җир, димәк, ул синең иң зур хыял. Бер яңадан тагын бер матур гаилә ясап, тагын бер кыз бәбәй алып кайту. Димәк, бу синең хыялың. Әлбәттә. Нәрсә кымшаулый? Барыбер хәзерге көндә сиңа гашыйк егетләр бик күп. Юк, Ләйлә, әйдә, ашыктан яшәбез. Ләкин барыбер бит син сайлап алырга мөмкинлек. Юк, менә кара, мин бит теге ишемдәге тышымда ничек бар шулай әйтәм. Әгәр дә теге юк, минем арттан алай кешеләр юк дисәң, ул дөрес булмас. Бу берәүгә дә карыйсым килми дисәң, тагын да дөрес булмас. Аларның 99% өйләнгән кешеләр. 1% җитә безгә. Менә шул 1% я миннән күпкә яшьрәкләр. Я башка нюансы булган кешеләр. Мин әйтәсем килми теге менә, ой, сайланам, хәзер нәрсә дип. Минем сайлануның иң төп критерийсы минем 14 яшьлек улым бар. Мин үзем генә түгел. Мин хатын-кыз буларак нәрсәдер хәл итә алыр идем. Ләкин әни буларак мин теге тик торганнан гына хәл итә алмыйм. Миңа кирәк минем белән бер очтан минем улымны да якын иткән, үз иткән, ярата алган кеше. Алай гына да түгел, минем улым да аны ярата алырлык кеше.
мин аңа буйсына алырлык кеше булырга тиеш. Аның өчен ул беренче чиратта минем бик хөрмәт иткән кешем булырга тиеш. Минем белән санаша торган, улымны саный торган. Миннән көчлерәк кеше. Менә Ләйлә, синең бу тапшыруың адәм белән һава дип атала бит инде, әйме? Без Илсия белән нәкшин шул адәм белән һава кебек инде. Торырга урын юк, машина юк, ну кием бар әзрәк, ансыз урамга чыгармыйлар. Адәм белән һава да шул шәрә килештә теге йортсыз нисез бәхетле булганнар бит. Без дә бәхетле, Аллага шөкер. Бәхет, әгәр дә теге гаилә ягыннан килсәң, иң беренче яныңда үзеңне аңлый торган кеше булу да. Менә сине ишкән чагыңда да, эшеңдә авыр чагыңда да ул тормышлык яшәләнделәр була бит инде. Анарга барып сыйынырга бер кеше кирәк. Теге вакыт атнага бер тапкыр булса да, башыннан сыпырып, "Все нормально, бар да яхшы булыр, бар да борчылма" дип әйтеп тора торган кеше кирәк. Ират үзе бала дисең инде син. Ират бала, чынлап та бала. Хатын кыз күпкә көчлерәк, күпкә усалрак, күпкә шәкерәк. Ират барыбер теге самимирак, чистарак күңелле дип әйтим микән инде. Нинди генә бар инде аның, хайваннар да бар, сүз дә юк. Но Ират йомшаграк кеше. Хатын кыз анарга поддержка булырга тиеш. Әйдә кайтабыз бәхетле чакка, яшь чакка дисәм инде без былай да яшь, бала чакка дип алыйк алайсың. Кайтык. Илфак белән танышкан чаклар. Менә бит әле Илфак булды. Илфак Синнән дә көчлерәк, синнән дә акыллырак. кызганычка каршы Илфак булды шул инде. Булды дип сөйләргә калды. Илфак белән 20 яшьтә таныштык. Менә миннән 13 яшькә олые. 13 яшькә олы булгач, ул синнән акыллырак, көчлерәк. Илфак бик акыллы һәм бик көчле кеше. Бөтенесе әйтәләр, нишләп инде айрылган, 2 балалы, олы, Иргә чыктың дип. Иргә чыктың. Байлык дисәң, байлыгы юк. Бер Нәрсәсенә кызыгып, нишләп шулай килеп чыкты. Әле ул вакытта ул популяр да түгел иде бит. Юк инде, әлбәттә, без икәү кеше булдык. Син мине яратмадың, ник дидем аңлатмадың, икәүдән икәүгә калып, йолдызлар санатмадың, барык дидем бармадың, алчы дидем алмадың, бер генә сөйгәнем булып, гомерлеккә калмадың. Син симәгәч түзмәдем, яратучы эзләдем, яратам дигәннәр күп тә сөюләрен сизмәдем. Син симәгәч түзмәдем, яратучы эзләдем, яратам дигәннәр күп тә сөюләрен сизмәдем. Беренче көннән үк нәрсәләр сөйли башлагач, туктале, сеңел, монда мин бар әле, мин сөйлим яме дип. Шаккаттың, әйме, Мишәр кызы. Әйе, бетте шуннан коралы дип, тукта, мин сөйлим хәзер дип. Күзгә карап. Илфак авторитет. Без дөньяда икәү, аннан соң Нариман туды, без дөньяда өчәү. Калган теге кеше фикеренә ниндидер сүзләр һәм башка бары бер. Менә шунда әйләнепләр китмәсенме бөтен дөньясы. Без белми калган Илфакның берәр ягы калдымы? Әйтәлем, Илфак ул бөтенләй аерым бер дөнья. Ул менә шәхес. Ясалма түгел. Аның өчен бөтен кеше бер тигезе. Мин хәзер ниндидер зур эшләр алдымнан Илфакның күзе белән карыйм тормышка. 2 сәгать буена чирәм арасында исерекләр белән аунап сөйләшеп ятка иде дә Илфак. Турып джинсысын кага иде, джинсын икитә бик зур дәрәҗәле кешеләр янына интервью алырга. Бары бер иде. Әллә аның каршысында зур җитәкче утыра, әллә исерек утыра, әллә көтүче, әллә президент, бөтенесе бер тигез кеше. Илфакның һәр вакытта да үзенең фикере булды. Бер ничек тә әйтеп булмый. Без бүген торабыз, бәлки иртә тормабыздыр. Монда теге ни юк. Менә мин 50 ел бер гомеремнең азагына хәтле шушы хатын белән торса, торырга язса дип әйтә алмыйм кичтә. Ләкин тормыш булгач теләсә нәрсә булырга мөмкин. Менә аерылышалар парлар. Хатын кыз бетми ул. Хатын кыз эшли, 7 баласы булсын, 7 баласында киендерә дә, ашата да, аякка баса, кайсы очракта булса да. Ир кеше ичеп, күп очракта ичеп юкка чыга. Без кашандыр киләчәктә әгәр дә аерым тора башласак та, менә бу 4 ел миңа бары теге бәхетле еллар булып кирип калайм дип хәтергә. Илфак белән бик кызык яшәдек дип сөйләдең үзең үк. Ләкин нишләптер араларыгыз бозылды һәм барыбер аерылдыгыз.
Қағылма. Булды. Мен елыйсын елап бітірдім. Қағылма. Бу темаға кірәсің. Булды, жетті. Бу темаға кірәсің келмей. Менә шушылай булды. Менің бұл хақта сөйлесім келмей, менә тик тұрғаннан ғына тұтты да бүтін нәрсе жеміріліп түшті болмай. Бір генә яқта ғайыплы болмай, кіші айрылғанда екі яқта ғайыплы бола болса, һич шексіз. Қазір сөйлеуде бір нені мәгіне жоқ. Мен әйтәм, аңа керек болған ашығырға, меңа керек болған күтірге. Мұнда нюанслары шоның кадәрлі көп. Артық матур яшәдік. Бәлки сезгә күз тигәндер. Бәлки. Бәлки махсус бер нәрсә эшләгәннәрдер. Бәлки. Ул да канәгать түгел. Миндә. Нигә бер-береңне азаплап торырга? Теге кеше алдында яхшы булып калыйм дип менә. Ну, хәзер сөйләүдән мәгънә юк. Бетте бит инде. Инде алай гына да түгел, аралар өзелде генә түгел хәзер. Мин гел әйтәм. Әле өзелсә өмет калыр иде. Әйе, мин гел әйтәм, кеше исән вакытында нәрсәдер үзгәртеп була. Хәзер юк. Бер нәрсә дә эшләп булмый. Хәзер кайгысыз или борчусыз гаилә юк бит инде. Яннары тора бара шул хәтле фәлсәфи караш туа икән ул тормышка. Менә чынлап та бәлки әз генә эгоистлыктыр да инде. Менә мин бүген бәхетле икән, мин шунарга шатланып яшим. Нигә мин бәхетле булмаска тиеш? Нигә мин ниндидер гел кайгыларга чумып, нәрсәкә? Менә миңа бүген менә янымда улым, әле 2 яшь тулмаган сөйләшә, менә аны сап, ну белмим. Шешин тарый белә. Әйе, шешин тарый бөтен нәрсәне эшли. Ну нишләп мин бәхетле булмаска тиеш? Минем өемдә яши Илфакның яңартылган версиясе. Ул аннан да акыллырак, аннан да көчлерәк, яшерәк. Әйе, ул яшерәк, ул дәртлерәк, ул акыллырак. Ул Илфакның 40 яшьтә, 45 яшьтә сөйләгән сүзләрен хәзер сөйли, 14 яшендә. Ул миңа киңәшләр бирә. Менә күптән түгел генә без аңарга алдык гитара бәйрәмгә. Син күз алдан китерәсең, мин өйгә кайтам, минем иштәге бүлмәдә Гитара тавышы. Җырлап утыра. Илсия, син үзең үк әйттең. Әгәр дә артка яктан карасаң, ул шуның кадәрле нык ошаган. Гитарасын тоткан. Анда түзеп булмый торган картина. Син үзең үк әйттең, Нариман киңәшләр бирә дип. Нинди киңәшләр бирә Нариман? Мин Нариманны тынычландырыр урынына ул мине тынычландыра. Әни, тупта инде. Әни, син давай эт белән эт булма. Булды. Мин беләм синең кем икәнеңне. Син беләсең минем кем икәнемне. Синдә мин бар, миндә син бар. Менә бу кешеләр бар, кирәкме соң бар сиңа? Менә бу минем малай, мине акылга өйрәтә. Шулай. Була диләр мәңгелек сөю җирдә. Тик язмыш аны безгә сирәк бирә. Сөйәмәде кемнәрдер үзе ышанып. Эх, сөймию мине ди кемдер уфтанып. Үттәләр әхирне генә моңсу еллар. Анатылмый нигәдер үткән юллар. Бүген син дә син түгел, минем дә сүнегән күңел. Кире кайтмый шул бер катаккан сулар. Йосыфлар, Зөләйхалар сирәк туа. Сахир зөһрәләр мең елга бер була. Күп сөюләрнең кыска гомерләре. Хушлашулар бит үзә бәгерләрне. Үттәләр әхирне генә моңсу еллар. Анатылмый нигәдер үткән юллар. Бүген син дә син түгел, минем дә сүнегән күңел. Кире кайтмый шул бер катаккан сулар. Эх, тизрәк дуслашасы калган икән дигән уйларың, үкенечләрең бармы?
ул кешеләргә сөйләгән сүзләрдән анализ ясыйм. Мин җиткерә тордым, күңелдә нәрсәләр бар икәнен. Ул килеп җитә алмады. Мин көттем. Синең үзең тизрәк барырга дигән уең булмадымы? Бөтен горурлыгыңны хатын-кыз булсаң да. Миндә андый горурлык юк та иде. Әйтәм бит, ул дөнья йөзендәге мине буйсындыра алган бердән-бер ир-зат, аның алдында миндә горурлык күрсәтүдән бернинди мәгънә дә юк. Ул мине белә. Ул минем бөтен молекуляр составымны белә торган кеше иде. Та шулай килеп чыкты. Барыбер нәрсәседер килеп чыга, шулай иткән булсам, бәлки үлмәгән булыр иде. Дөрес түгел, Ләйлә. Менә шушында үләргә тиеш булган, шушында үлә ул. Нәрсә генә эшләсәң дә. Шушы ук әби әйтә, дөнья йөзендә ике нәрсәне алыштырып булмый. Берсе хис, берсе үлем дия. Бөтен мөлкәтемне бирергә ризамын, алып бәрегез бу кешене йөрәгемнән яратасым килми, бүтән дип ялварып еласаң да, яраткан кешене чыгарып ташлап булмый. Үлем дә шулай. Бөтен нәрсәмне бирәм бер генә минутка. Вакытын чигерегез әле дисәң дә, бер нәрсә шәйтеп булмый. Менә шушылай язылган булган. Менә шушылай кабул итәргә кирәк. Мин инде әлбәттә син бу тема кергәч тигеләрне сорамый каламыйм. Менә беренче хатыны белән Зәринә белән мөнәсәбәтегез ничек? Бик әйбәт. Мин беренче хатыны белән алай тиге аралашып яшибез дип әйтә алмыйм. Соңгы тапкыр. Һәрхәлдә дошман түгел. Дошман түгел. Ул бик акыллы хатын. Бик акыллы хатын. Бер нинди тиге тавыш куптарып, ниндидер начар сүзләр җиткереп, бер нәрсә булмады андый әйбер Ләйлә аның тарафыннан. Бер нәрсә булмады. Хәтта Димәк, андый сәбәп булмаган үлсә. Хәтта булгандыр инде ул Ләйлә. Соңгы тапкыр без аның белән очраштык, Илфакны күмергә кайткач, кызганычка каршы зиратта очраштык. Уртак кайгы. Хатын-кыз икенче хатын-кызның күз карашыннан аңлый гадәттә. Нәрсә икән, анда сөйләп тору кирәк тә түгел. Ул шуның кадәрле зур яра. Аның күзендә, минем күздә бүтән кайтарып булмый торган. Зәринә белән ничек? Бик яхшы аралашабыз, күз тимәсен. Күкрәгеңә башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Бер тулы савытны бушатмыйча, икенче су салып булмый диләр. Синең уйлаганың бармы? Җитәр инде, булды, җыладым, яңа тормыш башларга кирәктер. Һәр көнне иртән уянам да, күзгә каршысына барып басам, Булды, җитте җыларга. Мин әйтәм, исән бит син, Бәдретдинова. Әле мин әйтәм әйдә. Артыңны артка чыгар, алдыңны алга чыгар. Тешләреңне чистартып әйтәм, бизән. Биткән бу дип уйламасыннар тагын. Әйтәм, урамнардан йөреп кирик әле. Шулай үземнең кәефне үзем күтәреп бирим, тилкүк. Үзең дә әйттең, Инстаграмда сине укып, син иң көчле шәхестер кебек. Әлбәттә. Бер дә елап утырмыйсыңдыр кебек. Чын тормыштагы Илсия андагыдан аерыламы? Беләсеңме, 50-гә 50. 50%-на синең күз яшең барыбер, 50%-на барыбер түгел, алар шатланалар. Кеше кәефен күтәреп йөрергәме инде хәзерге заманада. Мин елау кемгә хаҗәт? Кайсыбызда юк, син еламыйсыңмы? Әлбәттә елыйм. Әлбәттә елыйсың. Күңеле булган кеше, әзгенә күңеленә менә моның хәтлек кенә булса да, күңеле булган кеше белмим йөрәгендә. Ул еларга тиеш. Илсия, барыбер Инстаграмга син дә, без дә, барыбыз да тормышның иң бәхетле, иң матур чагын гына куябыз. Искә алганым бар, сиңа анда нинди генә сүзләр язмыйлар. Язар. Мактавы да күп, начары да күп. Төрлесе бар. Үзеңнең күңелеңә авыр кабул итәсеңме? Ничегрәк җиңәсең аларның фикерләрен? Кайчан ничек, Ләйлә? Язалар, алар, әгәр дә ул кешеләр минем Инстаграмга язылып, көне-төне минем язмышым белән кызыксынып утыралар икән, алар да минем кешеләр килеп чыга. Язсыннар. Аларның да миңа ярдәме тия. Минем бу эшләгән гунахларымны алар миңа начарлык теләп, беләме, белмиме, алар бит шуны сыздырып утыралар инде. Менә шулай бер-беребезгә ярдәм итешеп яшәп ятабыз әле. Әле менә күптән түгел генә бер кеше белән сөйләшеп утырабыз. Минем коллега, син дә, башкалар да белә торган кеше, дәрәҗәле кеше. Әйтә, Илсия ди, менә шушы кешене ди, менә яратмыйм ди. Нишләп ди, менә миңа зыяны да тигәне юк ди. Менә яратмыйм мин шуны ди, аралаша алмыйм. Нишләп шулай була икән дип. Менә шунда Зәйнәб әбинең сүзләре искә төште. Әгәр дә син бу дөнья йөзендәге бүтән кешеләрнең дә башка төрле икәнен берәр көнне аңлыйсың икән, менә шул көнне сиңа яшәү күпкә җиңелрәк булачак. Син үзеңне идеаль дип уйлыйсыңмы әллә?
менә шул кешегә син шулай ук бик начар күренәсең бит. Әгәр дә синең тирәңдәге бөтен кешеләр начар булып күренә башлый икән, сәбәпне үзеңнән эзләргә кирәк, дия иде әби. Шулай да бик авыр булганда нинди сүзләр исеңә төшә, Зәйнәп әбиеңнең? Без бәләкәй чактан ук бездә кычкырып көләргә дә ярамады. Әйтәе, бәхетеңне куркытма дип. Бәхет бик нәзик нәрсә. Куркытма, кычкырып көлгәннән дә üzülә бәхетең, дия. Кешеләр көнләштереп, нәрсә кычкырып йөрисең иде. Бишле алганны әйткәндә шатланганда да әби ырышай. Азагын күрәсең килсә, башын сүләмә, дия. Бәхетне куркытырга ярамый. Димәк, күз тигермәсеннәр дигән сүз бит инде. Әйе, елаганда да әйтәе. Авырма. Бегәбәт булган авыр булса, тауга менгәндә генә авыр була. Төшкәндә җиңел булыр, яме мәтәләп төшерсең елмаеп. Авыр икән димәк әле яшисең. Әйбәт булган. Шулай дия. Аннан соң әйтәләр теге, менә шушында менә машина әйләнгән икән бу. Карадыңмы соң син телевизордан? Шулай булай икән, булай булган икән. Карамадым. Карамыйм да. Үземнеке дә баштан ашкан. Ник кирәк? Ходаем Аллам сакласын дисең, бетте шуның белән. Мин теге әйтәләр, эй Ходаем, иртәнге сәгать 4-кә юлга чыгасың инде, шундый бузлавык инде, әйләнә күрмәгез тагын. Нәрсә дигән сүз бу? Бу уже программировать итә дигән сүз башны. Мин гомумән аңламыйм андый сыйфатын кешенең. Кирәк түгел. Әйтергә кирәк, матур булсын әле. Иртән кояш чыккан вакыт сез юлга чыгасың. Менә дигән машинада, минем группам Крымда. Сине халык көтеп тора. Мине халык көтеп тора. Мин шуның янына бар. Һәрбер нәрсәдән позитив әйбер таба белергә кирәк. Бар чебен, бал кырты бар. Шундый нәрсә укыган идем. Менә иң матур чәчкәләр үсә торган бакчада бәләкәй генә иң берәр инде почмагында берәр пычрак әйбер куй. Менә бу чебен 3 сәгать оча, шушы бакча өстеннән кунырга урын тапмый да, менә шул пычракка барып куна. Тотына, шунда казынырга, тотына. Бер матурлык булмаган берәр бинаның почмагына берәр банка эченә утыртып куй, берәр ромашка кисәге. Кирт менә шушы бинага бал кыртын. Ул анда 3 сәгать оча, кунырга урын тапмый, аптырагачтан мискинкәеп барып шул банка өстенә барып куна, чөнки анда эчтә чәчкә бар. Ул матурлык эзли. Аннан соңыннан сора, менә шушы чебеннән берәр матур әйбер күрдеңме? Юк ди ул. Күрмәдем ди. Күпме чәчкәләр өстендә очып, уларны күрми. Бал кырты да шулай. Ул теге начарлыкларны күрми ул. Чөнки ул менә керә, ул эзли матур, ул менә шушы матурлыкны барып таба. Аның өчен дөнья матур. Шуның өчен ул бал кырты. Демәк, ул адәм баласы да нәкъ шулай. Менә шушылай яктан карарга кирәк. Дөнья йөзендә игътибар итсәң, бик күп матурлык. Һәрбер кеше индивидуал. Һәрбер кешенең яхшы ягы була, начар ягы була. Яхшы якларын күрә белергә кирәк. Мин хайран калам. Мине мәсәлән шәхсән белмәгән, минем белән бер тапкыр аралашмаган, мине якыннан күрмәгән кешеләр ничек минем турыда ниндидер начар әйберләр әйтә алалар. Мәсәлән, ул шулай булган, ул булай булган. Бер кем дә белми ничек булганын. Үзең дә белеп бетермисең. Ничекләр килеп чыкканын. Кеше синең турыда нәрсә белсен инде. Тотыналар менә прямо пычрак нәрсәгә. Кызганам әйлә. Кызганам мин андый кешеләрне. Ни өчен кызганасың? Кеше язмышында казынып, кешедән начарлык эзләп, тормышның матурлыгын күрә алмыйча калалар дип кызганам. Бер генә тапкыр килә бит ул. Менә бүген яшәргә кирәк. Менә бүген яратырга кирәк. Иртәгә нәрсә булачагын син әйтә аласың. Кешенең кешелеклек сыйфатыннан тора бөтен нәрсәдә. Тормышка караш матур булырга тиеш. Нәрсә күрәсең килә, шуны күрәсең. Әйе. Һәр кеше эчендә нәрсә бар, тормышны шулай кабул итә. Яши башларга бер кашан да соң түгел. Һәр көнне иртән торасың да яши башлыйсың. Ходай Тәгалә бер генә хыялыңны чынга ашырам дисә, нәрсә сорар идең? Улымның һәм кызымның, туачак кызымның бәхетле гаиләсеннән туган оныкларымны бер җөмлә белән үземнең шәһәр читендәге матур гына бүрәнә өемдә үземнең терәк була алырдай кеше белән сырган, юрган
астында, меш артында ятып, уңышларына, аныкларымның уңышларына шатланып ятасым келе. Искиткеч хыя булды. Амин, чыңгашсың. Бер вакыт диңгездә корабль бата башлый. Бары тик бер ир белән хатын гына коткаручы жилетлар саклана торган урынга тап булалар. Ләкин кызганычка каршы, анда бары тик бер кешелек кенә жилет була. Шул вакытта ир кинәт кенә хатынын этеп җибәрә дә үзе диңгезгә чума. Әлбәттә инде ир исән кала. Шул вакытта аның артыннан хатын бер сүз кычкырып кала. Нинди сүз дип уйлыйсыз? Әлбәттә күпләрегез начар сүз уйлагандыр. Ләкин чынлыкта бу хатын балаларыбызны сакла дип кычкыра. Бу ир чыннан да исән кала, балаларын үстерә һәм картаеп, ул да теге дөньяга китә. Һәм шул вакытта балалары бер көндәлек табып алалар. Анда шундый сүзләр язылган була. Теге вакытта корабльгә барган чакта мин инде хатынымның берничә генә көн гомере калганын, анда начар шир булуын белә идем. Ләкин хатыным бу хакта белми иде. Шуңа күрә дә мин балаларымны коткарыр өчен диңгезгә ташландым, дип язылган була анда. Кадерле дусларым, чын сәбәбен белмичә, беркем турында да ниндидер фикер йөртергә ашыкмасак иде. Кемнең дөньяга киләсен һәм кайчан китәсен бары тик Аллаһы Тәгалә хәл итә. Барчабызга да бәрәкәтле, озын гомер насыйп булсын. Исән-имин булыгыз. Ака-фака. Бүгін алсу таңнар атты, таңда жерге шықлар ятты, рәхмәт Тәңрем. Еркен сулыш тыныш жаным, өмет белән яшин тагы, рәхмәт Тәңрем. Ялгыз түгел янда барым, мин җиңәрлек бүген барым, рәхмәт Тәңрем. Сине бөтен Татарстан карый күгәрченем. Яратасыңмы син мине? Яратам. Матур иттер әйтсен. Яратам шул, да ничек дип әйтер. Киштән әйтәм, кайткач. Бала йоклагач.